Ренат Мегалич менен бик шәп әйбер уйлап чыгарасы икән, әйме? Гидрогель дигән. Менә шуның теге мәгънәсен аңлыйсы киләдер, бу нәрсә өчен файдалы һәм бу кирәк әйберме хәзерге вакытта? Ну, это аккумулирующий суны жия торган полимер, основасы аның акриловая кислота, шул акриловая кислотадан без ясап чыгардык сополимерны. Сополимер ул жия суны и бирмей булай битерге. Мәсәлән, кушалар аны нигә бодайга, нигә кукурузга чәчкәндә, ул жаркий климатларда кая засуха була, сусыз җирдә ярдәм итә ничек? Суны аның полимер шундый спиралеобразный дигән сүз. Ошла кашан коллапс наступает, допустим, или кызу ошла, температура күтәрелә, или pH среды может нитәргә үзгәрергә. Вот шул вакытны ул шулай ачылып суга дозированный бирә. Менә без биткафа су сибәбез, кыярларга, бакчаларга, 90% су просто так испаряется, корень алмый бөтенлеге, суны җыелган. А бу суны җыеп, тотып бирә кореннең нигеннән. Вот аның принципы шундый. Ну, аңлавымча, бу теге эссе вакытларда бик файдалы әйбер. Конечно. Менә хәзер безнең Липецкий былтыр алдылар. Как раз былтыр беләс җәй кызу иде, су йетмәде. Вот анда шундый вакытта как раз таки лен утырттылар алар и не. Анда 57% прирост бирде. Лен буенча. Это өмірге булмады. Да, менә алар быел только бездән алабыз, сезне белән эшлибез дип. Монда килделәр Воронежтан, аграрный университеттан, безнең аграрный университет тоже, сельхоз эшлиләр, анда күп уже площадьлар җыелган ни белән, безнең вот именно безнең гидрогель белән утыртылган әйберләр менә быел уже күрсәтәләр безнең нидә уже Татарстанда. Шундый. Ул барлык культураларга ярыймы соң? Да, аның ул абсолютно безвредный, потому что биологически разлагаемый, анда шул удобрениялар кертәбез бит, суперфосфатлар кертәбез, азотный удобрениялар бөтенесе. Вот бу безнең сополимер как раз составляющий бу әйберләрдән. Теге безнең бит нәрсә азот, фосфор и не кирәк. Эш төрле элемент. Вот. Чтобы үсемлек яхшы үссен. И нәрсә монда кызык, Киргизиядә тоже испытание булды. Шул да алар белән Киргизия, анда вообще засуха, кызу климат шундый не. Сусыз Чуйский долинада алар тутлар Кыргызстаны тоже приживаемость бирә. Агар средний аларның приживаемость 75%, безнең менә бу препарат белән 98% приживаемость булды уже только аларда бит. Урожай да не да, вот алар просто разительный дигән сүз инде менә шундый результатлар. Монда әйберләр бөтен юкмы? То пока юк аны бар, шикилләрдә уже күптән безнең пока әле холык до конца аны бетерелми, пока менә исследованиялар ниләр ясыйлар шуның өчен. А западлар уже күптән андый ниләрне используют. Ул аңлавымча теге яңгырлы, дымлы вакытта влаганы җыя да. Җыя, да. Аслында теге эссе вакытта су булмаганда шуны нитәйди. Дозированно бирә инде. Потому что 1 грамм безнең менә 1 грамм полимер бәрәңгедә, кстати, утыртылган, тоже анда алай, түгел инде процент, да, но 12-15% тоже прирост берді бәрәңгедә. Вот безнең айтам же, менә бу 1 грамм полимер до 300 грамм
суны жия, өзіне 1 грамм. 300 грамм, да? 1 грамм. 300 грамм суны. Шундай аны теге свойствосы бар инде. Да, вот. Анасан бу гидрогенне кемнең башына килде бу фикер? То есть сез уйлап чыгарыгыз моны? Ну, біз өзіміз мында, бізге, ну, мында консультациялар, мына айтам так, нефтехимик холдинг белән, Рафинат Саматович, ол өзі химик прекрасный, профессор, доктор наук, аның белән біз бергә эшлибез. Ну, аны уйлап чыгарасы аны потребность булгангамы? Да, или проблеманы решетергә кирәк? Yok, мына как раз таки мына бу нежданно түгел, біз қараймыз просто алғарақ деген сөз. Мына западтылар көптен уже мына бұл гидропосев нелерінен бүтінісі шоу нелер білен препаратлар білен ішлейлер. И вот біз аны шулай етіп ясап смогли шулай ясарған. Испытаниялар біз ясайбыз нешік мына. Мында 1 грамм не солына полимер. Біздің мына көресімі, мына шундай не. Ол оқмай, нетмей, мына шундай сатмейді. Вот это суны жиған. Мында испытаниялар ясай стандарт бойынша 1 грамм полимер 10 грамм суға. Испытания. А ол может аккумулировать до 300. Мен уже сізге айттым. 600 граммға. А ол көпме срокта тасылары суны? Көпме срокта тұрған бар шоша суны? Вот қошан полностью многоразовый деп спорт. Мында, потому что бір гынан етерге түгіл, ол срок эксплуатации деген сөз. Мында 5 жылға қаты. Жетамына. Ну, аның естественно несі түші, қуаты деген сөз, качествосы, потому что онда расход все равно бара. Вот шоның үшін мында эксплуатация без гарантии береміз до 3 лет деп. А былай до 5 лет может достигать. Аны получается бір поледа қоллансаң, 3 жыл бойы уже бітен меска болады, да? Ну, раз может быть үстәріп ебәрірге керектір, корректировка деген. Бізде бітәлі климатта шундай. Жекінді бір түрлі қышқыны бітәлі қарды еуасы. Мында қор болмаса, жей, әгер yoңғары болса, анда, мында основной именно влагоаккумулирующий свойство деген сөз. Вот шундай біз мында қазір мына ішлейбіз біз памперслар білін. Потому что полиакрилат натрий керек. Бізде Россияда полиакрилат большой проблема. Кім шұғылана нелер білен, выпуск памперслар білен, нелер білен, подгузниклар, салфеткалар, гигиенический. Ол шетеліне кедер не көбісі? Бүтінісі полиакрилат натрийді ясалған. Это қазір проблема. Сіз шуны тоже улейсіз не ме? Да, мына қазір біз ясайбыз, мына как раз мына буквально пятница күні жұмға күні келерге тиіш Москвадан, Минпромторгтан, вот алар недерге тиішлер. Как раз нешік біз өзіміздің ішімізді қоябыз деген сөз, шолай. Анасын шуны біткештен енді производство шарға бұлай енді? Да, біздің производство бар, мына бұл сельский хозяйство үшін, уже біздің готовый йортарный полностью біз уже шығарабыз. Біз мына бүгінгі біз 50 тонн ойына шығара алабыз. 50 тонн мындай мысалы. Біз аны көтермекші боламыз бір 150. Потребность бар енді ме? Да, потому что қазір мына заказлар ақырын ғана уже башлана. Солай көтермек. Вот мында түрлі нелер, делер, біздің наработкалар, бүтінісі. Мыслар шулық мысың енді? Да, мында түрлі составлар. Сіздің компания нәрселер жонасың основной дивизия? Біздің малотоннажный химия деп аталайында. Біздің основной холодильникларға герметикті ясайбыз. Саратовский біздің мында Сергонның заводының позис. Анда нетабыз өзіміздің продукцияны нетабыз. Саратовский тоже холодильный, Красноярский холодильный завод.
Анан соң біз шығарабыз шинниклар белән күп іштейбіз. Аларга нәрсә киеп Аларга бирәсез? технологический добавка беребез. Резиналарга. Резина, каучукка, Ну бик кирәкле компонент инде бу. О бик кирәк. Хәзер менә как раз таки станция белән әплет аларның потребностьлары үсте очень. Менә даже рахмат бәйдәнгә дигән сүз. Потому что безнең наоборот күтәрелде даже. Объемнар, bütün нәрсәләр. Ну алар димәк теге күбрәк чит илләр белән шөгыльләнә моңа. Да, ну анда как аларның составляющий менә без хәзер bir яңа продукты бирдек, тоже үзебезнең разработкалар, это менә альтернатива дигән сүз уже нигә чит илдән алынган. Импортозамещающий. Да, именно что замещение, именно аларның шилы Влахердан алынган, Германиядән ике продукттан да сортлау дип атала. Вот без бирдек хәзер испытание бар. Ул тоже шул теге резиналарга теге компонент дейме? Да, анда резиналы 72 төрле компонент кирәк, так что резина ветренная. Шундай. Вот Нефис косметика ясадык тоже безнең моющие средства аларның импорт буенча дисперсатор Соколан SP5 дигән миндә без үзебезнең менә тоже акриловый кислотадан ясалган полимер ясадык. Аларның хәзер промышленная партия безгә уже. Шундый моющие средствага тоже кирәк бу. Да, это обязательно. Аларның тоже бик кирәкле бер. Менә бу белән нәрсә була? Бу менә полиуретановый материал, менә бу бетонны укрепляет, нитми торган температураны бик дип тота. Мен могу даже создать курсаторга на любой лакокрасочное покрытие уже янып төшерә. Мен кто-то яхшыда там менә вакыт буенча әйме. Менә да. Просто сыгран дейме. Үзе ялмай. Сюда нитми, она просто менә яхшылап нитергән. Вот. Ол как был, так и есть. Ну, температура до эксплуатации 182 градуска считай. Вот это полиуретановое, да. Идәннәр, бетонный. Төрле шундай химический шундай составлар. Да, без вот именно. Яхшырта торган инде. Да. Сыйфатын яхшырта торган. Вот менә паркинглардан иләрдән менә хәзер идәннәрне бетонный ниләрне бөтенесен шулай. Мәскәүдә метрода эшләнгән безнең ниләр белән. Хәзер тоже менә Мәскәү бүген заказывает. Нәрсә эшләнгән? Теге тышламаны бирәме? Да. Так что да, безнең яңа әйберләр чыгарабыз. Стараемся, по крайней мере. Менә бу гидрогелиме Татарстаннан дип әйтгәндә, тагын бармы? Или бу сез беренче уйлап чыгарган? Монда, по крайней мере, андың разновидностьлары бар дигән сүз. Менә мондый тройной сопример. Аны менә мондый әйберләрне акриламидлар, алар нефтяниклар уже күптән применяет. Именно нефтяник. Анда загущение кирәк. Или ограничение водопритока дигән сүз. Шулай. Суны шып кертмәскә, допустим. Андый әйберләр бар. Яңа безнең сополимер, тройной сополимер, аны пока да, по крайней мере, Ул нәрсәсен айласын башкалардан дип әйтик. Ну, монда ничек менә. Шулай гына уйлап чыгарды куйдык. Юк, чем отличается дип әйтик. Отличается, но да, во-первых, абсорбционная способность дигән сүз. То есть суны күбрәк ала. Потому что да, и бирә ул суны. Вот полиакрилат натрия балалар подгузниками дейтін бит, анда жиып нитеп тотып тораш, нитмей. А бу работает цикл белән. То есть молекулаларның спиралеобразный, вот әйтәм, кашан температура күтәрелде или влажность үзгәрде там дымлык. И ул ачыла да молекуласы, суны бирә.
А когда сук волканда, он наоборот жип, өзіне тотып нетті, сагируется. На бухане шло и происходит. Әзір продукцияймы? Да, мында она готовы, уже как раз... Мында нәрсе инде продукция? Бұл холодильный герметик. Холодильный герметик. Мында коробкалар. Коробка, анда уже готовый, Иә. Анда как раз была синтез, как раз технологические добавки для шейного производства. Шейный плат. Сізде көп кіші шлейінде мында вообще ғұмыр? Мұнда біздің 30 кіші қазір шлейд. Алай зор не түгіл. Біздің мұнда мына яңа производство запись мына бұл уже абсорбентлар бойынша покраски. Мұнда мына уже дробильный установкалар бұл. Лучше там мына Сіз өзіңіз көптен іштейсің мұсың бұл юнәліш бойынша ғұммен тігі, химия технологиясы бойынша? Ömür boyu деген söz. Bunda mana bu firma bizning 2004 yılını образовался. Вот шел недан мен директор, bunda пока. 2004'te bu. Да. То есть уже. Ağaçlar тоже şu мен да, химия бойынша işleyen мен. Начальник химик bu kadar. Да, мен химико-технологический Ғұмыр бойы şu бойынша енді. Да. Как раз таки мына бұл гидрогель білен это яңа нелер, мында часть оборудование нетілмеген. А мында мына циклға готов. Бұл нәрсеге керексің, бұл нәрсе ішейсің? Бұл мына как раз гидрогель. Ясар үшін керек? Да, мында синтез аппараты мында. Бірнеше частьтен тұрайын деп айма мұны іштеу? Да, мында вес полностью готовый. Мында нәрсе кейшетайын ол гидрогельмен бұда? Бұда синтез. А тығында дробление уже упаковка нелер. Мында улавливатель нелер полностью уже тоже по циклу готовый мында. Сізінде мощности 150 тонна шығарға может деп Да, ойлаймын? вот қазір біз 150 тоннаға жиябыз. Закупили уже неше анда 10 миллионға біз мына оборудование. Бұл добавка шиналарға ма? Бұнда қапшықларда шырамын? Да, шындай қапшықтар. Олар өздері қоланылары не білтігі?